Сәлам, дуслар, минем исемем Руслан һәм мин сезгә бүген бәләкәй генә сюрприз ясармын дип уйлыйм. Белгәнегезчә, тиздән минем беренче клип чыга. Һәм инде клип алдыннан без шундый бер интрига ясарга булдык. Клип алдыннан сез берничә төшердек, аның төп геройларын күрерсез һәм дә инде клип эченнән берничә кисәкне күрә алырсыз. Тиздән клип үзе дә чыгар, аны да күрерсез дип уйлыйм. Клипның тагын рус версиясе һәм инглиз версиясе дә чыгачак. Бүгенге чыгарылышта мин сезгә төп геройның берсе белән таныштырып китәрмен. Аның исеме Наташа, ул рус кызы, аңарга 25 яшь. Ул клиптагы төп геройларның берсе һәм аның белән танышу сезгә бик кызык булыр дип өметләнәм. Әлегә клип кайсы илдә һәм кайсы шәһәрдә төшкәнен без сезгә әйтми торабыз. Клип чыккач, кем беренче шәһәрне белә, шунарга истәлекле бүләк булыр. Хәзер урамда сәгать мондагыча сәгать 3 һәм барсы да йоклыйлар. Гостиницада һәм инде без шыпырт кына бу видео чыгарылышына яздырырга булдык. Сезгә бу ошар дип уйлыйбыз һәм дә инде сез безнең белән калачаксыз дип уйлыйм һәм дә инде клипны бик тә көтеп алырсыз һәм аны яратырсыз дип ышанып калам. Сезгә иң изге теләкләр белән бүгенге чыгарылышны башлыйбыз. Наташа. Нет, это именно европейский стиль. Гармошка. Гармошка, сапоги вниз. Скажи что-нибудь своим друзьям ВКонтакте. Кому сказать? Своим друзьям. Турында берничә мәгълүмат. Наташа бик гүзәл һәм бик сөйкемле кыз. Заманча әйткәндә, ул бизнес-вумен. Хәзерге вакытта аның кул астында бик зур команда эшли. Һәм ул үзенең командасы белән 25 илдә булган. Һәм бәләкәй генә секрет буларак кына әйтәм, Наташа хәзергә үзенә икенче ярым пар канатын эзли. Һәм әгәр дә сез аның йөрәген яулап алырга өметләнсәгез, сезнең шанс бар. Наташа үзе машина йөртә һәм клипта төшү өчен Наташа үзенең чәчен кишер сары төскә буяды. Ә киләсе бүләкләрдә сез күрерсез. Мы его узнал всеми, поэтому ваше здоровье, мороженое. Кая китте мәхәббәтем супер. Я посмотрел, мне очень понравилось. Прошу прощения. Да. Кая китте мәхәббәтең? YouTube каналына языл һәм яңалыкларны беренче итеп бел. Шулай ук сине ВКонтакте битләрендә көтеп калабыз. Ссылкалар видео астында. Элемтәдә бул һәм яңалыклар артыннан күзалла.